Шушындый сөйләшүләрдә без тагын да берләшәбез, фикерләр туа, ниндидер дә эшләр эшләү буенча кешеләр билгеләнә, алга таба тагын да эшләү юлы билгелибез. Мин үзем татар авылында, татар мәктәбендә укып чыккан кеше. Безнең авылда 8 еллык мәктәп бар иде. 320 бала укыды безнең чорда. Аннан соң Янаулда район үзәгендә 2 ел укыдык инде. Анда да безнең, мәсәлән, безнең беренче мәктәптә 5 параллель класс бар иде. Шуның дүртесе чиста татарча укыды. Бөтен фәннәр бер рус классы бар иде. Анда Янаулда 4 мәктәп иде, 5 мәктәп иде. Төрлесендә төрлечә, но безнекендә шулай. Янаулда, мәсәлән, чиста татар районы инде ул. Бүгенге көндә дә. Менә үзгәреш чорларында 80-нче еллар ахырында барган процессны әйтеп китәсе килә. Без инде анда Нацевич, башкалар, шуның эчендә кайнаган кешеләр, бөтен митингларда йөреп, күп әйбер күргән һәм үзебез дә көчтә килгәнчә эшләгән кешеләр. Ул вакытта 80-нче еллар ахырында татар халкының интеллигенциянең активлыгы, милли үзаңының көчле булуы, фәкать аларның менә беркем дә акча түләми, көне-төне эшләп, татар мәктәпләре, татар класслары ачылуы һәм инде башка законнар кабул ителүе, бик күп эшләр эшләнде. Ә бүгенге көнгә килеп кайтсак, битарафлык бик көчле. Бәлки без Мәскәүдә торып Казандагы бүгенге хәлләрне аңлап бетермибездер. Но мин бит әле анда 13 ел гына киткәнгә. Аңлап булмый. Беркем бер нәрсә әйтми, закон кабул ителде, движение юк, хәрәкәт юк. Конгрессыбыз да бар, башка оешмалар да бар. Ниндидер аңлашылып бетми торган процесс. Без әгәр дә битараф булсак, сүз дә юк, алга бара алмыйбыз, татар телен саклый алмыйбыз. Бәлки аның безне аңлап бетерә алган әйберләр бар, ул бәлки җитәкчеләр сөйләшкәндер, сайлаулардан соң ниндидер үзгәрешләр кертергә. Ләкин татар халкына яшьләрне тәрбияли алдык без шактый. Шушы чорда гимназияләр, татар классларында укытып, шушы яшьләр бүгенге көндә зур эш башкарырга тиеш. Без аларны файдаланырга, аларга ярдәм итеп җибәрергә тиешбез. Мәсәлән, Казанда 80-нче еллар ахырында, 80-нче, 89-нчы елга кадәр бер татар мәктәбе бар иде, ул интернат иде. Анда авыллардан килеп интернатта торган балалар, Казан балалары бер, ике, берничә генә. Менә шуннан соң инде 40 гимназия ачылды заманында, хәзер ничәдер әйтә алмыйм. Татар-рус мәктәпләре барлыкка килде. 1988 елда бер татар классы ачты. Беренче класска 42 бала җыелды. Бүген авыр дип әйтәләрдер. Ә теге елларда җиңел булмады. Менә шул берничә укытучы ата-аналар белән өйләргә йөреп, балалар ата-аналарны инандырып, татар классына бирик, менә шундый уку программалар, шулай-шулай дип йөреп ачылды ул. Аннан соң гимназия рус мәктәбен тулысынча 3 елдан соң бөтен балаларны чыгарып 700 база, яңадан 700 баланы чыгарып, яңадан чиста татар гимназиясе төзелде. Ул заманында инде фәнни методик үзәккә әйләнде ул, 5 гимназия. Үзгәреш татар теле буенча барыбыз да дөрес әйтәбез, ата-ана, семья. Ләкин дәүләт Татар теле, рус теле, башкорт һәм башка телләрне саклау өчен финанс финанс бүлеп бирергә тиеш. Ул шулай булды бит. Һәм бөтен милләтләрне саклау буенча аерым программалар булырга тиеш Россия күләмендә. Без татарлар татар теле генә дип түгел, безгә берләшергә кирәк бөтен милләтләр белән. Һәм эшләргә кирәк. Күрше, мәсәлән, Татарстан күрше, хотя бы күрше өлкәләрдәге министрлар белән министерстволар арасында элемтә булырга тиеш. Менә мин үземнең чордан әйтәм. Без 99 елдан башлап автобусыбыз бар иде. Ел саен 6-7 субъектка чыга идек. Программа белән кешеләр, укытучылар мин барадыр идем. Очрашадыр министр белән, сөйләшәдер. Һәм инде андагы безнең татарларга министр министр белән эшләгәч, җиңел буладыр иде. Татар классы ачуга, татар мәктәбе ачуга һәм аларга нинди аерым җылы мөнәсәбәт урнаштыруга, именно теге гос структуралар ягыннан. Ул эшләр булырга тиеш һәрвакытта. Законнар кабул ителә, үзгәреп тора. Менә Россия яңа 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 Россиядә законнар кабул ителде, конституция кабул ителде, телләр саклау буенча статьялар да бар, барысы да бар. Мәгариф законында да бар. Каршылык юк иде. Региональ законнар белән федераль законнар. Менә бу процесс китте 2009 елда националь региональ компонент бетте. Закон кабул ителде. Кая соң безнең Башкортстан министерствосы, Татарстан министерствосы, Якутия һәм башка-башка министрлыклар иң беренче һәм депутатлар законны кабул иткәнче ничә ел обсуждение бара. Өйрәнү, тәкъдимнәр һәм башкалар. Монда бит инде бер, бөтен халык аңлатырга тиеш, шушы милли республикалар, депутатларыбыз, Госдумадагы региональ депутатлар, республика депутатлары һәм инде башка өлкәләр итендә белән дә сөйләшеп, аларның да мөмкинлеген файдаланып. Закон кабул ителгәч шулай инде без нәрсә эшләп утырганбыз соң 2009 елда? Минтимер Шәрипович 2008 елның декабрь, 18 декабрендә шушындый процесс булгач, бөтен Россия күләмендә совещание үткәрде. Фурсенко килде министр үз командасы белән, доклад укыдылар, әзерләнгәннәр. Бик зур сөйләшү булды. Но бит шул сөйләшүдән соң нык итеп юристлар, мәгариф эшмәкәрләре, общественник барысы да эшләргә тиеш. Ну, шундый уровеньда булгач бит, шул республикалар эшләргә тиеш. Хәзер 2012 елда закон образования Российской Федерации кабул ителде. 5 ел, 5 елга якын ул обсуждение бар. Каян соң? Нәрсә көтеп утыралар соң? Бөтен әйберләр э, законодательный инициатива регионнарга төште бөтенесенә дә обсуждение, тәкъдимнәр, тәкъдимнәр. Ә нигә соң? Кая булганбыз без? Хәзер инде эш узган. Чөнки эшләү кирәк. Менә тынычлану, без бөек, без бөек түгел. Үзгәреп тора. Законнар кабул ителә. Төрле кешеләр, төрле течениеләр барлыкка килә. Уяу булып, һәр министрлыкта, Министерство юстиции, э, нидә, дәүләт советларында, регионнардагы, аларда бит депутатлар бар. Законнарны бит өйрәнеп тора кирәк. Бу статьясы, бу пункты нәрсәгә китереп чыгарган? Бер генә җөмлә шул җитте. Менә хәзер инде яңадан эшләргә кирәк, нык итеп. Милләтләр берләшеп эшләргә тиеш. Каян белсен проблеманы Мәскәүдә зур кешеләребез? Аларга бит аңлату кирәк. Аларга кем аңлата, шуннан китеп бара инде. Менә бу очрашуда шулай булды. Кызганычка каршы. Бар яктан да эшләү кирәк. Иң беренче монда ныклы эшләү кирәк, законнарда үзгәреш кертү буенча. Бөтен милләтләр өчен. Милләтләр Россиядә күбрәк сакланса озаграк, ул инде Россиянең ныклыгын, көчен белдерә. Менә мин үзем бетергән, бетердем татар теле, рус теле бүлеген. Без ел саен 50 кеше шушы бүлеккә, аннан соң ул әйләнде татар инглиз теле, аннан соң рус, рус татар теле. 50 ел саен 100 кеше татар белгечлегенә кабул ителә бюджетка. 100 кеше татар белгечлеге. Бу Казан дәүләт университеты. Рүзәл Абдуллович җитәкләгән чорда бу. Закиев, аннан соң Рүзәл Абдуллович. Менә әйтерләр, безгә татар теле укытыш кирәкми, нәрсәгә безгә укытырга бюджеттан? Ну, татар теле укытмаса, ул журналист булып эшли, башка җирдә, ул татар милли үз аңы формалашкан, тарихын, телен белгән кеше булып чыга. Аның эшләсен бөтен җирдә. Бу кызганыч әйбер һәм моның турында уйламыйлар. Ишетелми. Кими дә кими. Хәзер бюджетка 40 кеше алына икән. Менә университетта. Университетта. Менә 40 кеше. Башында бит милли татар кешеләре тора. Әле биреләме быел юкмы дип тора укытучылар. Менә мин аңламыйм. Казан дәүләт университетында, мәсәлән, гел рус кешеләре иде заманында. Татар теленә мин, бәлки, мин белгәнчә, бернинди проблема юк. Татар теле факультетларына галимнәр бөтен нәрсә ачык иде. Бер вакытта кимемәде, үсеп барды кабул итү. Хәзер менә шундый процесс. Ә кем комачаулый соң? Бюджет хисабыннан татар теле белгечләрен, татар инглиз теле укытучысы, татар рус теле укытучысы. Ул вакытта бит Риза Абдуллин шулай оештырды, Мирхат Сагиевич та. Ул бит дәвам итәргә тиеш. Ә ни өчен соң шул вакыттагы татар дәүләт, татар Казан педагогика университетының җитәкчелеге республика җитәкчесен аңлатмады. Үзе милли белгеч, татар теле белгече янәсе. Менә шул әйбер бик куркыныч әйбер. Кадрлар булмый. Хәзер галимнәр татар теле белгечлекләре кими. Укытырга эш юк. Менә бу мәсьәләне дә күтәрү кирәк, перспектива турында уйлау һәм җиткерү кирәк. Кайда очрашасыз, ничек очрашасыз. Но моның турында иң беренче борчылырга тиеш Мәгариф министрлыгы, Башкортстанда, Татарстанда депутатларыбыз федераль уровеньда, региональ уровеньда, мәгариф культура министрлыгы, безнең татар интеллигенциясе, язучыларыбыз, артистларыбыз һәм башкалар. Кемдер эшләсе дип утырып кына булмый. Бөтен юнәлештә эшләү кирәк. Без монда Мәскәүдә үз юнәлешебездә менә бик матур фикер регионнар белән безнең бик актив эшли татар яшьләре Казан Мәскәүдә. Матур эшлиләр. Тагын оешмалар, оешмалар, башка юнәлешләр бер-берсен тулыландырып кына торалар. Монда проблема юк. Эшләргә кеше күп, эшләү кирәк, оештыру кирәк. Һәм мин уйлавымча, портал кирәк. Интернет аша бик күп эш эшләп була. Яшьләр барысы да ул интернет белән матур, яхшы эшли. Моны концепциясен уйлап эшләү кирәк. Кешеләр барлыкка килергә тиеш төрле юнәлештә. Болай очрашуларда һәм интернет аша тоже эшләү уңайлы, уңайышлы булыр. Очрашулар башкалар. Бармы сезнең? Татар порталы яшьләрнеке. Ну, менә шунда кушылырга була. Ул инде э, ничек ансы инде хәл ителә. Или аерым. Аның проблемасы юк. Алар безгә кушылсыннар. Или алар сезгә кушылсын. Менә монда инде теге бергә эшләү кирәк. Сый хөрмәт өчен рәхмәт. Сезгә уңышлар, сәламәтлек барыгызга да.